Сәлем достар! Казан тирәсен йөреп чыктык бугай. Бу юлы ераграк китәргә булдык. Без Татарстанның көньяк ягында, Ширмишәндә кунакта. Бер факт әйтәсем килә. Элек Ширмишән Мари халкы күпләп торган як булып саналган. Хәзердә инде монда төрле халыклар бердәм булып яши, хезмәт куя. Монда татарлар, руслар, чуашлар, мордва һәм әлбәттә инде татарның каймагы мишәрләрне дә очратып була. Әле нинди диләр? Ширмишәндә күп кенә чишмәләр бар. Менә шунда кулларыбызны юабыз. Yollardan sonra su içip koyarız. Yarar gittik işlerge. Dostlar, özümün obrazıma obzor yasayım eli. Mende rubашка dini materialından tigilgen özümün şahsi brandım Şiber. Şalbar Россия Baon brandinden hem ayakim Tufit lokal brandinden. Minni unuttum Mag brandinden. Nişik sizge benim obrazım? Fikirlerinizni kommentariylarda yazın. Şirmишәндә базарлар калмаган, ләкин минем артымда зур, матур сәүдә үзәге тора. Шуңа шанс биреп карыйк әле, дуслар. Нинди кызык әйберләр бар икән анда. Әйдәгез. Менә киемнәр караганча бер әйбер күрдем әле мин монда. Түбәтәйләр күрдем әле үземә. Төшерә. Борчылмагыз. Сез анда качмагыз шул. Не кайсы матурсың аны? Минимализм миңа ошый. Менә бусын ярым киеп кара. Мен үземә таптым әле. Как раз излидерем үземә. Хәзер скидка да ясыйлардыр миңа монда. Матурмы? Мен килеш ахрысы, да? Күзләремә, да? Субханаллах. Карале матур бит. Ничә сум? 500 сум. Алабыз. Как раз үземә эзләгән идем. Рәхмәт. Икенче этажга мендек. Монда шуатлы күп павильоннар. Хәзер берничәсен карыйбыз. Бүген безнең героебыз ир кешесе була. Аны монда киендерәбез. Аныңча хәзер карап чыгабыз нәрсәләр монда бар. Әйдәгез, дуслар. Ерак китергә дә булмады. Менә ирләр өчен монда зур ди павильон. Әйдәгез, Карыйбыз. Так. Ага, ойларым да уже китте, ойларым. Сәнсез. Сезнең яныңызга кирергә ярыймы? Ярый. Нәрсә барын карарга безгә? Рөхсәт итәсез. Конечно. Ага. Даже алсагыз да ярый. Ничә ел сезнең павильон? Менә караван ачылганнан бирле. Да, ничә ел инде була ул? 3 елда ачылды икән. Ярар. Сезнең инде монда постоянный покупательлар инде бар. Ярар. Бүген без героебыз безнең була. Бер малайны киендерәбез. Нинди ультрамодный әйберләр бар күрсәтә аласызмы миңа? Ультрамодныйга нәрсә кирәк икән ул? Менә сезнең буенча нәрсә ул? Минем буенча 15-16 яшьлек егет булса, оверсайз футбол. Әйдәгез, карыйк. Киңрәк ыштаннар. Әйдәгез. Киңрәк штан. Вот, сез барысын да уже беләсез. Например, коричневый төсләре бар, бүтән төсләре, башка төсләре бар. Матур. Оверсайз футболкалар атматылар. Матур, карар. Качествы да әйбәт моның. Ялар качественный, яхшылар. Менә бу галәмәт ямсыз джинсылар. Галәмәт ямсыз. Модно бит инде яшьләргә. Безнең өчен ямсыз, кортлар өчен. Яшьләр өчен матур инде ул. Әйбәт. Речевый шундай баралар бит инде. Карасы, зәңгәре, серые, башка төсләр бар. Әйдәгез, моны прям алабыз. Шуны шулай. Менә футболка булды инде, хәзер көз бит инде. Нәрсәдер өскә якка, нәрсә булса да карыйбыз. Менә бу нәрсә безнең. Юк, ул була. Ярар булса. Молодежьга выбираем, да? Да, молодежь. Она тоже алый әле. Пола. Ярар, монда бар.
Mında klassik Bunda bizning kostyumlar klassika. aha, klassika. Kostyumlar mujiklarga и birinchi klassdan 11 klassga qadar yigitlarga. Ну, qora universal endi o, shuning uchun ani olalar. Ular klasslari bilan tenglashganlarda. Ayyo. Bir turli qora kostyumdan 11 klassga. Aha. Islarni kiradi. Yarar. Asıl nazar kelgachdan ularga tegishli motor. Da, motor u mana pritalinniy edi. Siz o'zingiz nima munda? O'zim opatam, o'zim sotam. Monopolist. Da, monopolist. Почти. Ideyiz xotin qizlarga da narsa qo'yar. Gulmaklar, motor qo'rg'asilimda. Unda nishingda milliy vizitkasi da bor. Menim tibetayim hozirda chiq. Tik. Motor beta. Endi kuzgiga motor kostyum. Bir kostyumingni oldingda boshing og'ritmayashaq. Chunki shu kostyum bilan jiriysan kuz bo'yi, qish bo'yi, anari mana bu motor qo'rg'azali. Unda oltinlar taqqanlar. Mana shulay aytsang, skromniyroq bo'laydi bu. Shu motor. Kiyinirga bo'lar. Uni bular qozondan yiroqroq endi, albatta endi bunda kiyinirga o'rinlari bo'lurga tegish. Kiyimin olmasang, bir banka solenья olasan. Ha yo'q, bu bitgimbe. Hozir men bunda tibetay olam gimbe. Yarar ketdik. Siz gimbesi necha so'm turar ekan? Gimbe necha so'm? 300 so'm. Рыжики. Я бы взял, конечно. Я бы взял на самом деле. Yarımı onları alabiliriz, yarımı? Так, дальше gittik. Вот. Mene kostyumları, mene motor kostyumları, mene klassik da var bunda. Молодцы, молодцы. Здравствуйте. Молодцы Şirmişen халыклары. Mene kiyindirer, motor itirip kiyindirer özlerini falan. Eleminde muzika da var. Bütün настроение da var. Karagızali nindi motor külmek. Мотор bu тоже. Не аши, короче. Kollabız Şirmişende. Do'stlar, giroyimiz bilan tanishishga vaqt yetdi. Men shunday kutaman endi. U o'zi bloger, o'zi jirshi, Shirmishanning yiziq qoshi. Ravil Fakirov! Так хорошо этот meni shulay yaxshi ettirib qarovchilarga представили, necha marta представили. Taqdim etdingiz, ayman. Biz Shirmishanda самый топовый стилист Shirmishanda. Когда necha kelib yetdingiz bunda? Shunday yo'l rahat bo'ldi. Qizlar yiqladi, men albatta endi yiqlamadim. Chunki unda водитель, navigator menda edi. Bunda yo'llar yozsalar bitali, platka da bor. Olmasa uchun meni водитель bo'ldimi? Undami? Yiqlarga bermadi. Siz o'zingiz qaysi yoqdan? O'zim Buadan. Buadan. Bua! Umid Kaltan'ın başı tıkayakı. Buğa mişeri. Bunda Shirmishan mişeri. İki mişer. Açıraştı. Demek buna bulay bulacak. İki mişer. Ravil, sen shunday aktiv, shunday pozitiv. Aytaylik, sen mana Shirmishanning nendek yoqlarini yaratasan? Birinchidan tabiatın. Tabiatı büyük motor. İkinciden kişilerin. Kişileri de shunday yılmayışan. Bitirisi tügü. Ne var? Kamin eşincinden üzümden avulumni. Ha, yaratasan. Bizning bitimda stilist avulda proyekti. Mana biz hozir yoshlar qoya kiyinayotgan, nechik yashayotgan rayonlarda. Mana sizda qoya yoshlar ko'proq kiyinadi. Men kiyimlarni ko'proq olam hozirgi vaqtda Qozonda ishlar bo'yicha yurgachayman. 50 maktabda o'qiganda, bunda 100% yashaganda biz mana bu rayon o'zagida kiyinaydik.
Mine Karamansaroyda, tağın asta bazarlar var. Şunda kiyineydik. Hazırki tendensiyalarını men bilmeyim koya kiyineler. Ana apalardan sonra gerektir. Ana sırayımız indi. Mene hazır bütünde kübüsü marketplace'larda kiyine. Mene alar popüler mi mında? Kübrek kişi hazırki vakitte popülerleşken Ozon bilen BB'da kiyineler deb oylayım ben. Mine kirip turasanız alar sizge şuluk cevap bire. Hazırki vakitte kibetler erkekten yabılıp bara. O bıyık tegese minse. В общем, bugün reportaj kızık olacak. Qarab turasak. Yarar. Nasıl? Bizning eksperimentini boshlab jibergandi, vaqt jetdi. Hazır mısın? Albatta. Haydi, gittik. Sening obrazing bugun qo'yan olding sen o'zingga. Qozondan. Qozondan. Mene shusha savdo o'zagida, hozir mene shusha pavilyonga kirdeganda, bunda kubisi kiyine o'zing deding. Mene senga aşağı neyberler narsaga İstibor edildingmi? İstibor edesing, aya. Nima mene kirganda mene bu sırada boşadı. Mene bu narsa yaptala. Aha, bu pola. Mene boşadı. Sen aşıyma? Aşay. Mene boşadı deymi. Gittik alğa taba. Senin turunda aytdilaring-da, что mene bu sening stilingga aşağıgan deb. Вот так скажи точно. Ey. Futbolkalarning hozirgi vaqtda futbolkalarni yozuvchilarga tirisham. Prям просто Yozuvsiz. Ey, просто не базовый. Agar yozuv bek motorgina bo'lsa, ko'nglima chaqtirib keladigan bo'lsa, boshqalarda. Mana bu normal, mana bu qarali. Bütün pololarni jeding desin, yarar. Bunda polo Yo'q, to'xta, qara, mana sening nendini sen yaratasan polo, ham ko'zing narsaga tisha, bütün ebrlar polo edi. Ana mana shunga e'tibor et. Chunki mana hozir onlar garderobiga kirsang, polo ko'pdir sening ol garderobda. Yo'q. Nishlab ul shulay yada, shulay bo'ladi, chunki mana kishi bir o'ngasa, polo menga kelishi ham kibitga kirgandan so'ng sen hamon sayin pologa e'tiboringni berasan. Bizning bitinde maqsad senga eksperiment, seni o'zing bitenşe ko'rsatirga o'zingga. Да, конечно, давайте. Mana edi hozir e'tibor et, shunday ebrlarga narsa вообще qaramas eding. Narsaga qaramas edim. Ayya. Bilasizmi, men hozir tertib ko'rsatang, meni qaramas edim. Aha. Meni qaramas edim. Aha. Meni pastri aybilar qaramas edim. Eymi? Aha. Tak. Aha. Narsaga qaramas edim men. Aha. Mana bu нормальный bir qotda bu, mana bu. Да. Mana bu классный. Вообще. Keton. Только ismiga list. Keton. Нормально. Evet. Mana bu nadpislar menga og'irroq turib keldi. Mana bu ko'rasizmi, mana bu nadpislarni? Ну bu mening nadpisi bir lakonичный raqala. Ey, ну, Motorroq ko'radi. Motni da. Ну, ayya, motni da deb ataladi. Вот. Mumkin. Mana Mana bek motor kostyum. men shuni тоже ko'rdim. Ey. Mana bu kostyumni sportga da kiyib bo'la. Bunda klassik rubашка bilan da kiyib bo'la. Mana istin. Это ничего. Это как? Mana klassический. Это как? Men tushundim boshida. Mana klassический. Rubашka bilan buni birga bulam butap. Bu bitin, bu bitinde shin sportlab tugul, sportga bora turgan gina ayber. Mana bunda klassik rubашка kiyasan-da, oq tisli. Motorlamsizmi? Motor bo'la. Eksperiment etamizmi? Давайте, мне уже интересно. Размери bormi buning? Так, M. Mana bunda bek motor bazaviy futbolka bor edi. Давай. Mana shunday tisda. Ey. Tashiymi? Sening tsvetotipga u kelishacak. Do'stlar, bizning Ravil Azir, birinchi obrazimiz Azir, o'zingiz ko'rib turasiz, nindi shiber motor yigit bizning bo'lib chiqdi. Ravil, nechik o'zingni his etasan? Ayda, o'z hislaring bilan narsa bo'lish. Bilasizmi? Birinchidan bizning rayonda ham nashlar motor kiyinib bo'la. Birinchi hisaymi? Bizning mana shu savdo o'zagida da motor kiyimlar topib bo'la. Sen o'zingga ishlaysanmi? Albatta. Bu bichimda tigi Ruscha aytganda со вкусом olingan ayberlar emi. Meni bilan ishlagan endi. İsmail ishlagan. Aydagi anaga like qo'ygan shuning uchun. Молодец! İsmail like ishlagan, этот нормально ishlagan bo'lib chiqar. Men bu kiyimni kiyib chiqar edim. Uramga kiyib chiqar edim. Mana brendi berimga bir kiyib chiqar edim. Прям этот narsalar
Aytasım kelek bu kiyimni türlü жерде kiyip bulat. Жеңіл, рахат, кийден шығып кетті. Достарың yanında da можно понтоваться ими. Андан соң енді зурак кішерінде да мотор деп әйтірге була. Вот миңа ошады. Миңа тық түгел. Менә мен беләсеңме? Мен гимердә дә алмас менә мондай аяк кием. Менә сез кигезеп карадыгыз әйме? Бүтән үзлектән карадым да, кара бу менә шу килешә икән бу аяк кимәйме? Бу аяк кимәй килешә икән, нига алмаска? Хәзер сәйтегез бу модада дип әйме? Самба. Да, без самый модный аяк кием хәзер. Ничек аңларга була? Бездә каян кара кирәк? Менә ул модадамы, юкмы? Без аны ничек белә алабыз? Менә хәзер кеше модада каян белеп буламы? Аны сез уйлап чыгарасызмы? Аны сез тренд ясыйсызмы? Бездә каян белергә? Обычный Чирмешан халкына каян белергә? Нәрсә мода, нәрсә юк икәнен? Минем Telegram каналыма языласыз. Бүтән яңаклы белеп торасыз. Ну, гомумән инде аның турында стилистлар да әйтә, сез барбыр утрасыз социаль челтәрләрдә дә шунда да карап була. Менә андый әйберләр ул бик анализ итәргә кирәк инде. Аннар беленә, менә шушы бу елны шушы модада була, бу елны шушы модада. Бу Adidas, ну, аяк киемнәре, ул берничә сезон уже безнең яныбызга килә һәм әле безнең белән калачак та. Хәзер алсаң, үзеңә син трендта буласың. Ярар, икенче җәй бу трендта булыр дип уйлыйсызмы? Әйтәм бит, икенче җәйдә тагын берничә җәйләр алар була, чөнки алар хәзер бигрәк тә популярлаштыра, күбрәк оборотларын җыя башлый гына. Мин үземә алганда беләсезме, классик аяк кием алам, зуррак кроссовкалар алам. Менә шундый низкий кроссовкалар беренче тапкыр киеп барадым. Мин ашый. Мин сиңа хәзер әйтәм бер әйбер, хәзер сезгә дә тамашачылар. Менә зур подошвалы аяк киемнәр алар хәзер китә башлый. Менә шундый нәзик подошвалы киемнәре алар гомумән популярлаштырып күбрәк тә булачак. Аңлашылды. Менә шундый. Киттек икенче образга. Икенче, киттек. Молодец. Дуслар, безнең икенче образыбыз әзер. Равил Закиров, карагыз әле нинди официаль. Равил, ничек үзеңне хис итәсең? Ничек сиңа эксперимент бу бит спорт әйбеннән алынган? Әйе, мин уйламан идем. Менә бу спортны менә бу классика белән кушып булырга дип уйламаган идем. Ничек мотор килеп чыкты, әйме? Әйе, төсләре нинди менә гылбай рубашка, нинди матур төсенә килде. Әйе, бу образ белән мәктәпкә дә барып була, әйме? Бу образ белән театрга да, концертка да, ашка да. Анда төбәтә беләбез каяларга. Әйе. Аннары рәисебез янына барып та була. Әйе, чакырса кунакка. Чакырмый бит әле тиз генә. Әгәр чакыра калса, әйме? Обязательно порядке менә киеп барабыз, чакыра калса. Әйе. Кайбер чакларда эпатажныйрак булырга тиешсең син. Мин эздим шундый. Менә мин скоро чыгып китәм гастрольләргә, миңа бер образ кирәк. Табып бирегез, зинһар, һаман башымда йөртәм, таба алмыйм. Без сиңа хәзер аны күрсәтәбез. Аннары син үз фикереңне әйтәсең. Кайнап килдек син. Әзерме? Кайнап килдек җи. Әйтмим әле башта. Ярар. Киттек. Менә бик универсаль образ килеп чыкты әле. Үзегезнең фикерләрегезне комментариядә язырга онытмагыз. Миңа бик ошады. Ошады? Әлбәттә, миңа бик ошады. Хәзер безнең тагын да эксперимент була. Син бит сәхнә кешесе. Дуслар, без әзер, Равил әзер, біз шушы чыгарылыш өчен, Равил өчен шушы образны алып килдек. Равил, менә шушы образда син үзеңне күз алдыңа китерәсеңме? Сәхнәдәме? Әйе, сәхнәдә. Беләсеңме, сәхнәгә бик барып җитмәсә дә бу образ, әмма менә артистлар арасында берәр светский вечеринкаларга бик тә киеп барып, шундый теге үзенә күрә бер үзенчәлекле кием. Мондый кием нәме? Кыш кирәк, эчендәге рух кирәк. Мондый киемне Чирмешан буйлап киеп йөрер өчен әйме? Ә менә шәһәрдә Казанда әйме? Җырлый киеп йөрер идем. Моны аңларлар әйе без татар эстрадасы күрләр иде. Ого, бу бит Равил Закиров килә. Карагыз әле ничек матур киенгән. Моны бит Исмаил киендергән диячәкләр. Молодец. Хәзер җырла хәзер. Җырла хәзер. Нәрсә җырларсың? Ну, үзең үз җырыңны инде. Нинди җырны беләсең?
Bu әзірленіп келген нәрсе көрдіңіз бе? İsmail beni yaratıp әзірленіп келген. Нендей жүріп бар айтады? Sen benim motor jırdan. Нендей жүріп benim? Неше жүрім бар benim? Eş. Эх. İsmail! Ну, Тихо! давай. Спокойней. Официально пока 4. Там битinde. Эш. Но 3 октября выйдет 5-я песня. Вот. Эде жырла бір. Хит! Какой? Давай. Şu alған yazmış. Давай. Ең ашық азабы өтсе де, Йөрәкнең сызлауы бетмәде. Шу алған язмышның ялгышы, Аңларға төзімлік жетмәде. Мең сұрау, мең жауап, мең ғазап, Йөрәктә төзәлмәс яралар. Мин синсіз, сөйсіз, үмітсіз, Яшәргә өйрәнәм яңадан. Мең сұрау, мең жауап, мең ғазап, Йөрәктә төзәлмәс яралар. Мин синсіз, сөйсіз, үмітсіз, Яшәргә өйрәнәм яңадан. Равил Закиров. Әфәрин. Шундый motor jır. Қолы шыға сенің октябрь. Не? Vallahi. Vallahi motor jır. Motor jırlısın. Allah'a şükür İsmail benim bir cırımını anladı. Bir cırımını bilecek. Ол шыл бит. Ну, хислі, İyi. мұңлы. Слушай, давай так. Мен өзімді маңлы жыршы деп айта алмаймын. Тігі. Но мында Тігі мыңым ташып тұрады деп алмаймын. Но мына көңіл жырлысы келе, білесің бе? Міне өзімді тігі бик мыңлы сандуғаш деп айта алмаймын. Әмі көңіл тілі жырларға, сәхнеге көңіл тілі. Ансысы көрініп тұра. Достар, yazығыз, нешік сізге біздің образларыбыз, нешік сізге Равилнің яңа хиті, комментарийларда ең яқшы комментарийні біз Равил білен сайлап алабыз, һәм Равил нәрсе бүләк бере? Жыр тамырқат. Тамырқа жырлап бере сіздің үшін. Равил, бұл бірінші татар косметикасы бренді, сиңа шуны бүләк етебіз, рәхәтләніп құлланын. Рәхмет, бик зор. Рәхмет, бик зор. Çirmeşen rayonuna kelganiniz için, bizning rayonni tanıtqanınız için eymi, motor obrazlarınız için İsmail sen öz işin deymi, nu profi endi, nu işetesin bir endi. Profi mine, profi. Men alga taba qozon kiysam eymi? Men kelib ketaliymi? Kunakka kirib chiqalaymi? Menim garderobni rasxamlatib chiqalaymi? Вот. Bugünkü kunda menga ushadi. Sizga oldagi ishingizda o'ngishlar idil jurnali İsmail senga ham baxtli bo'lingіз. Rehat turmuşda yaşayız. Okçağız bulsun. Dostlar, nешік сізге біздің шығарылыш, мен Шырмешаннан да һәм біздің геройыбыздан да шундай көп энергия алдым. Келесі ұшырашуларға жетердір мұғайын. Пока-пока!